сәгатьтә хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз, зәңгәр экраннарда чын күңелдән музыкаль котлаулар тапшыруы, иң тәүге котлау сүзләрен һәм изге теләкләрне үз эченә алган хатны хөрмәтле юбилярыбыз Резида Авзаловага тапшырырга ашыгабыз. Илеш телерадиокомпаниясе муниципаль автономиялы учреждениесе почтасына килгән бу хат югары яркәйдәге 1 май урамында яшәүче Авзаловлар гаиләсе. Нәкъ бүген 20 февральдә 55 яшьлек юбилейын билгеләүче яхшы тормыш иптәше, үрнәкле яраткан әни, хәстәрлекле нәнәй Резида Миркасим кызына юллана. Әгәр без бүген дип башлана хат юллары, энҗе карлы кышларга, ямьле язларга, чәчәкле җәйләргә, алтын көзләргә карап шатланабыз. Тату-матур гаилә тормышы белән бәхетлебез икән, без моның өчен фәкать тормыш иптәшем, әниебез Резидабызга бурычлыбыз. Җәннәт аналарның аяк астында дигәндәй, ул безгә гомер бирүче дә, яклаучыбыз да, саклаучыбыз да, барыбызны бер йодрык итеп тотучы да. Кадерле без нәкъ 55 ел элек Көз авылында Габидә һәм Миркасим Яһудиннарның 4 балалы гаиләсендә 3нче бала булып дөньяга килә. Бәләкәйдән акыллы, тыйнак, эшсөяр булып үсә ул. Туган авылында урта мәктәпне тәмамлаганнан соң Октябрьский шәһәренә тегүчеләр техникумында белем ала һәм югары яркәйдәге химчисткада халыкка көнкүреш хезмәте күрсәтү комбинатында, ә ул ябылгач төрле оешмаларда эшли. Яшьлегенең нәкъ чәчәк аткан мәлендә әтиебез Кызыл Байрак авылы егете Фәнис Хәниф улы Авзаловны очрата. Быел инде аларның гомер кичерүләренә дә 36 ел. Элекләр әйтмешли, әниебез төшкән җирендә таш булды. Биянасы белән биятасына хәстәрлеклелек, кадер-хөрмәт күрсәтте. Хәзер инде икесе дә бакыйлыкка күчсәләр дә, алар нигезен суытмыйлар. Кызыл Байракка кайтып йөриләр. Бүген дә Аккүздә матур тигез гомер кичерүче үз әти-әнисен дә игътибардан ташламыйлар, ярдәм итеп торалар. Без бәхетле гаиләдә үстек дип әйтергә тулы хокукыбыз бар. Чөнки якыннарын бер нәрсәгә дә мохтаҗлык кичермәсеннәр дип, шофер булып эшләгән әтиебез гомер буе юлда булды. Дөньяга кирәк яракны юнәлтте. Шуңа күрә инде йорттагы бар эшләр нигездә әниебез иңнәренә төште. Ләкин ул бер кайчан да зарланмады, әтиебезне сый тулы өстәле, якты йөзе белән каршы алды. Безне улы белән кызын җылы кочагы назы астында үстерде. Кызганыч абыем көтмәгәндә, уйламаганда вафат булды. Бала югалтудан да авыр кайгы юк диләр. Әниебезнең чыдамлылыгына һаман да сокланам. Зур сабырлык белән үткәрде ул бу ачу югалтуны. Бүген әти белән әни үзләре салган зур якты йортта яши, мал-туар, кош-корт асрыйлар, бакча тутырып яшелчә, җимеш үстерәләр. Мул уңыш алалар. Әниебез һәр эштә әтинең ярдәмчесе. Кул эшләренә дә оста, гөлләр үстерә, тәмле-тәмле ризыклар пешерә, бакча җимешләреннән төрле кайнатмалар ясый. Әниебез өебезнең нуры, аны җылытучы учак. Җәй җитсә бергәләп урманга, ялан кырларга йөриләр һәм кышлыкка шифалы үләннәр, тәмле җимешләр әзерлиләр. Матур итеп ялда итә беләләр. Яшьлегемдә Резидамны очратканым өчен язмышыма рәхмәтлемен дип дәвам итә котлау хатын тормыш иптәше Фәнис. Аллага шөкер, бер-беребезне аңлап яшибез. Киләчәктә дә тигезлектән Ходай аермасын. Сабыр холыклы, кешелекле, яраткан тормыш иптәшем, әниебез, сине матур юбилеең белән ихлас котлыйбыз һәм ныклы сәламәтлек, җан тынычлыгы, кадер-хөрмәттә генә яшәвеңне телибез. Котлы булсын Резидам, әниебез, туган көнең. Нурлар чәчсен һәр чак йөзләрең. Кайгы хәсрәт күрми безнең белән үтсен синең килер көннәрең. Саф йөрәктән чыккан изге теләкләр белән тормыш иптәшең Фәнис, кызың Алия, киявең Илшат. Резида Миркасим кызының кадерле якын кешеләренең тәбрикләүләренә шулай ук күршеләре Рәмзия һәм Роберт Хатимуллиннар да кушыла һәм аңа имәннәр ныклыгы, якыннарының кадер-хөрмәтендә яшәвен теләп, юбилей котлавын шигъри юлларга сала. Җир йөзендә Резида синдәй кешеләр аз, шуңа күрә күңел сине ярата. Әйтсәң бары матур сүзләр генә әйтеп була, сиңа карата. Бәхет таңы көлеп каршыласын, гел шатлансын һәр чак ескәең, Фәнис белән тигез яшәп, тигез картайыгыз, тик шатлыкта үтсен гомерегез. Хөрмәтле юбилярыбыз Резида Миркасим кызы, юбилейгыз мүбәрәк булсын. Саф йөрәктән чыккан теләкләрне кабул итегезче туган көнегездә. Бәхет, шатлык юлдаш булсын, кояш көлсен
тормыш күгегездә. Музыкаль бүләк сезнең өчен яңгырый.